Göç idaresine biz hat da yazdık, bu ministerlikka da hat yazdık. Алар безнең проблем шул бит татарларның. Бездә татар дип аерым юк. Рус паспорты бар. Рус паспорты булгач, аларны рус кешесе кебек күрә. Безнең татар дип аермый. Татар дип аермаганы өчен татар дип әйтергә нәрсә булмый. Işte ул проблем була. Рус дип күрә, ягъни татар милләте русның эчендә бит. Ул проблемны бер төрле монда аерым ясый алмыйсың. Ягъни бу безнең татар кешесе, түрк сойлысы дип ясый алмыйсың. Проблем моннан чыга. Эш шунда ки, Төркия хакимияте кайбер тугандаш төрки халыкларга төрки тамырлы ватандашлар статусын бирә. Шуның нигезендә алар озак вакытлы яшәү рөхсәте ала. Шундый мөмкинлек, мәсәлән, Русия басып алган Кырымнан качучы кырым татарларга бирелде. Русиядә яшәүче Казан татарлар исә менә шул төрки тамырлы ватандашлар статусында түгел.